Ben Atiye'nin maktuşunu isim söyleyenler tanıştıkların ikisinin de Atiye'nin 6 harfinden bir harfine var alfabetle. Cevdet, butalış, javdir, cavda, ömür boyu hata, ömür boyu hata. Çok böyle tatlı harfleri bulmak. İlmir, başlayız. Hayırlı gün. Biz Kerim Tunçer'in tiyatrının Qarapolat operasının яңартуга багышланган матбугат конференциясын башлыйбыз. Һәм безнең кунакларыбыз Фәнис Наилулы Мусагитов, проектның продюсеры, Керим Tunçer'in театр директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Илмир Җәүдәт улы Низамов, Qarapolat операсының композиторы, Илюся Зөфәр кызы Хуҗина, Татарстанның атказанган артисткасы, Qarapolat операсында Нәргизә ролен башкара, һәм Илгиз Рәис улы Мөхетдинов Qarapolat операсында Туры Батыр ролен башкара. Фәнис Наилович, сез башта менә бу операның башланып китү тарихын искә төшерсәгез иде, иң беренче куелышы һәм ни сәбәпле менә шулай яңартырга дигән фикергә килдегез. Исәнмесез, хәерле көннәр. Бу Qarapolat операсы иң беренче тапкыр безнең 2015 елда куелды. Ләкин эш башланышы инде 2014 башланган иде. Бу безнең яңарыш фонды ярдәмендә беренче президентыбыз Минтимер Шәрип улы Шәймиев җитәкчелегендә дип әйтсәң дә була. Чөнки алар чыктылар иң беренче бу операны бездә куярга дип, һәм финанс ягыннан да аларның финансированиесе булды. Бик матур гына башланып китте ул, ләкин декорациялар бик авыр. Нәрсә өчен дигәндә, ул башта кырылган иде декорация Болгарда куярга дип. Шуңа күрә ул бик авыр итеп эшләнгән, бик нык итеп эшләнгән. Анда Qarapolatның копиясы, Болгарда булган Qarapolatның копиясы бөтен җирләрендә җиренә җиткезеп, туры китереп итеп эшләдек без аны декорациясын. Һәм менә 2015 елны беренче тапкыр куелды. Әле ул бездә генә түгел, ул Качалов театрында да куйдык без аны. Аннан соң Мәскәүдә, Малы театрда куйдык. Ул үзенә күрә бер мөгъҗиза булды. Малы театрның сәхнәсендә куйган вакытта бөтен эшчеләре, кемнәр эшли Малы театрда, аларга урын җитмәү сәбәпле алар бөтенесе басып карадылар. Бик яхшы итеп кабул иттеләр һәм мондый әйберне әле бер дә күргәнебез юк иде дигән сүзләре булды. Мәскәү халкы да бик матур итеп кабул итте. Һәм шуннан соң безнең ул тукталып торды, сәбәпләре безнең солистларыбыз төрлесе кайсы якка китеп беттеләр. Шуңа күрә ул тукталып торды һәм менә быелдан инде Болгар исламны кабул итү 1100 еллыгына дип без аны 18 майдан 22 майга хәтле куячакбыз үзебезнең сәхнәбездә һәм үзебезнең репертуарга алып яңадан да күрсәтергә дигән фикерләр бар. Рәхмәт. Шәрта сорау Илмир Җәүдәт улына. Менә бу операга язуга эшне сез кайчан башладыгыз? Ничәнче елларда башланды? Күпме вакыт бу дәвам итте? Һәм сез нинди менә максатлар куйган идегез? Бу нинди опера теле белән дип әйтик, нинди язылган иде? Рәхмәт бик зур. Беренчедән менә бу операның идеясы барысы да беләләр инде, мин консерваторияны Алтын Казан дигән мюзикл белән тәмамладым. Һәм менә шул мюзикл узып киткәч, берничә ай гына узып китте. Ренат абый Харис без аның белән инде бик якын элемтәдә гел. Ул миңа шул идеяны тәкъдим итте. Qarapolat дигән шундый бер риваять бар ди. Ничек син бу риваятка карыйсың һәм әйдә шул темага ди опера языйк. Biz ниндидер өзекләр яздык һәм аннан соң инде шул өзекләр белән тәкъдим иттек аны безнең беренче президентыбызга Минтимер Шәриповичка. Мин хәзер дә хәтерлим ул көнне. Без аны күрсәттек тә, ул бик яратты музыкасын да, сүзләрен дә һәм әйдәгез бу операны эшләп чыгыйк дигән шундый фикер туды. Ул безнең бер 2003 ел булгандыр дип уйлыйм мин. Чөнки
2-3 ел дәвамында ул музыка язылды һәм менә Тинчурин театры сәхнәсенә килеп төште ул. Һәм 15-нче елны шул премьера яңгырап чыкты инде безнең. Һәм мин ул спектакльне бик үзем дә яратып эшләдем. Һәм үзем дә безнең тарихыбыз белән якынрак таныштым. Һәм минем өчен бик мөһим иде ул вакытта безнең менә артистлар, без бит инде барыбыз да яшьтәшләр, бер буын, без менә бергәләп бик яратып бу спектакльне ясадык, чыгардык. Һәм менә мин аеруча мин бик бәхетле бу спектакльнең шул сәхнәгә кайтуына. 2003 дигез 13 13 Вай, 2013 елда 13-14 елда менә ул музыканы яздым мин. Яхшы, әле безнең сораулар булыр. Чираттагы сорау Илюся сезгә. Менә сезнең героегыз Нәргизә ул кем? Нинди кем ул? Менә һәм сез тамашачыга нәрсә җиткерергә теләдегез? Шушы образ белән. Образыгыз белән. Беренчедән, ул бик көчле хатын-кыз, чөнки аны каршында аның сөйгәнен җәзалаганда, ул үзен генә түгел, калган кызларны да яклый. Бик урысча әйткәндә преданный һәм туган җирен, туган нигезен яратучы хатын-кыз, бик зирәк, көчле хатын-кызларның образы дип мин күз аллыйм. Һәм шушы эмоцияларны мин җиткерергә телим. Шушы башкаруым белән. Кыен булдымы? Ни дәрәҗәдә кыен? Ничек әзерләндегез? Репетицияләрдә. Мин бу операны күптән беләм һәм менә Илмир ул бик зирәк кеше буларак инде әсәр шушы операны язу белән ул бу әсәрне безгә тәкъдим итә. Ул һәрвакыт безгә җырларга мөмкинчелек бирә бу операдан башка. Шуңа күрә мин инде Нәргизәне күптәндән белә идем һәм аның ариясы белән күптән таныш, аны башкарам, бик яратып башкарам. Бу әсәрне күптән белгәч, миңа гомумән бу образга керүе авыр булмады дип әйтер идем. Әлбәттә, аның соңгы менә бу ариясы, Нәргизә ариясы, ул бик тетрәндергеч. Һаман менә башкарган сайын репетицияләрдә әле мине эмоциялар шул кадәр көчле, хәтта кайбер чакта теге техникамны югалтам эмоцияларга китеп. Шуңа күрә менә миңа монда инде техника һәм гомумән үземнең эмоцияларны кулда тоту бик шарт. Рәхмәт. Илгизгә сорау. Менә безнең татарда герой, каһарманнар образлары бик юк дип әйтәләр бит инде, әйме? Менә сез ничек уйлыйсыз? Менә бу туры батырны әйтеп буламы? Менә татарның безнең бит инде динья нәзарәте менә махсус рәвештә теге туган батыр образын тудыра хәзерге вакытта. Менә бу туры батыр, сезнең героегыз ул татар батыры дип әйтерлек. Каһарманмы? Татар каһарман. Алай дип белмим ничек дип әйтергә дә инде каһарман дип. Ләкин менә бу риваят булгач, ул менә шул теге батырдан туган кешеләрнең берседер инде. Шул менә Болгар халкының беренче шундый батыры булгандыр. Һәр вакыт менә репетициялар үткән чакта сизәсең көй буенча да аның ничектер тулы менә шул безнең кичкенә генә бер залда туры батырга ниндидер мәхәббәт тууын һәрбер менә катнашучының. Аны ничектер менә теге җырдан да дип әйтеп түгел инде, аның менә Кофтон Георгий Анатольевич куюыннан, ничек йөрешләре, ничек йөрергә тиешләрен, ничек карарга тиешләрен, менә ничек менә аңлатырга тиешләрен, менә һәрбер кызлар янында һәрберсен
үзенә тиң итеп карап торулары, алар белән саубуллашулары, аны барысын да менә операда күрсәтелә ул име, һәм Туры Батыр менә шул һәрберсенең йортын саклаучы шикелле дип үзенең якын дустын дип карыйлар. Шул өметләнәләр аңа. Һәм әлбәттә инде нәтиҗәдә андый батыр һәрбер дөньяда, һәрбер гаскәрдә, һәрбер нидә булырга тиеш дип уйлыйм мин. Мин шат. Миңа ләккәч бу рольне инде шалтыраткач, әйткәч, чөнки бу опера 7 ел элек куелган иде. Мин анда әле 20 яшемдә килгән бер сугышчы гына булып килгән кеше идем. Һәм әлбәттә һаман да Рузилгә карап, нинди рольләр башкарырга хыялланган вакытлар күп иде. Булышып торадыр, һаман нәрсәдер кызыксындырадыр ул андый берләр вакытлар. Менә трагик булуы ничек сезгә? Ул бит инде батыр булып та бәлки битәргә мөмкин иде, язылган булса инде шулай. Тарих ничек бар? Менә happy end диләр һаман. Ул менә һаман тормышта да шулай бит ул. Һаман бәхетле ниндидер мизгел белән бетми бит ул. Минем өчен бу спектакль бер яктан трагик булса да, аның нигезендә бик оптимистик әйбер ята, чөнки соңгы хор тәмамлана, ташлар яна, корыш яна, бөтен нәрсә яна, кеше исеме генә янмый, кеше дөрес яшәсә, үз мәхәббәтен якын кешесенә бүләк итсә, үз иленә бүләк итсә, үз тормышын менә шулай куркмыйча, батырларча уздырса, аның исеме мәңге калачак һәм менә бу истәлек ул гасырларда да булачак һәм менә бу безнең геройларның тормышлары, аларның образлары шул әйберне күрсәтә. Бер нәрсә дә бу дөньяда мәңгелек түгел, хәтер генә мәңгелек. Шуңа күрә менә шуның турында онытмаска дигән әйбер һәм бу минем өчен шундый анда оптимизм да бар. Менә шундый трагедия булса да ул барыбер. Гомумән, мин әйтмәс идем моны бу әсәрне, менә бу сәхнәгә куелышын опера гына дип. Менә әле дә карап утырам фотографияларны. Опера гына түгел бу. Бу синтез дип әйтер идем. Монда мюзикл да бар. Монда биюләр бик көчле. Монда акробатический номерлар бар. Башларын аска каратып та җырлаталар, асып куеп аякларыннан. Монда бүтән әйбер бар. Шуңа күрә бу кыру опера гына түгел. Бу татарның ниндидер бер үзенчәлекле әсәре һәм куелышы дип әйтер идем. Моны килеп карап күрергә генә кирәк. Шунсыз аңлап бетерә алмыйсыз. Гомумән, мондый әсәрне әйтәм бит, Мәскәүдә куйган вакытта мондай әйберне безнең күргәнебез юк дип карадылар. Менә шул Малый театрның эшчеләре дә, анда хезмәт итүчеләре дә ниндидер бик опера кысалары гына сыймый торган, бик нык җәелгән, бөтен театрда, музыкаль театрда, манда опера театрындамы, балеттамы, бөтен шушы үзенчәлекләрен эченә алган әсәр булып чыкты. Рәхмәт, сорауларга күчек. Рузилә Мөхәммәдова. Беренче куелыш белән бу куелышның музыкаль ягыннан ниндидер аермасы бармы? Менә бу яңа геройлар өчен бәлки үзгәреш керткәндер, аннары режиссер да башка туфан куеп яңа куелыш туфан куямы аны? Гомумән команда мәсьәләсе һәм Илмир музыка мәсьәләсен сөйләсен. Куелыш дигәннән бу куелыш түгел, куелыш Георгий Ковтунныкы. Ул шулай ук кала. Монда яңа артистларны шушы әсәргә, шушы спектакльгә кертү бара. Аның хореография ягыннан безнең Фәнис Исмагилов бик яхшы иттереп эшли. Ул аны беренче тапкыр да эшләгән ул иде. Һәм Дина Венедиктова ансы инде җырлар буенча ариялар шул ук кешеләр калды. Ә монда Туфан Имамутдинов безнең театрның баш режиссеры, ул шушы кешеләрне кертү буенча эшли инде.
музыка ягыннан монда иң зур яңалык без куйган вакытта безнең чакырылган оркестр иде. Ул вакытта новая музыка оркестры. Бу юлы инде менә бу елларда барлыкка килде бик матур коллектив, бик шундый үзенчәлекле оркестр. Яз Камал оркестры, Тинчуринның театрның оркестры һәм менә шул оркестр шул музыканы эшли. Әлбәттә инде без берничә музыкант, нинди музыкантлар безгә җитмәде, без аларны чакырдык, ләкин нигезендә ул театр оркестры барысында эшләп чыга һәм Ильяс мин бик рәхмәтлемен, чөнки бөтен тырышлыгын, бөтен җанын биреп ул менә хәзер шул операны күтәрә. Чөнки операда дирижер ул бик мөһим кеше. Чөнки аннардан күп нәрсә тора. Һәм әлбәттә инде безнең менә төп рольләрне башкаралар ике яңа тавыш дип әйтим инде. Һәм шулай ук Артур Исламов, Денис Ханбаба, алар инде безнең бар иде. Шуңа күрә ул бер яктан шулай яңгыраячак, икенче яктан барыбер әз генә яңалыклар бар дип сизәм, чөнки һәрбер җырчы ул үзенә бер шәхес һәм үзенә бер яңа инструмент тембр дип әйтеп була. Безнең элеккеге составтан 5 кеше кала. Һәм хор тулайым белән яңарды дип әйтсәк була. Кызлар хоры да, егетләр хоры да алар яңа кешеләр. Мин инде менә яңа кеше буларак бу проектта, чыннан да безгә Илгиз белән беренчедән минем партнерым яхшы. Аның белән башкарырга да уңайлы. Һәм гомумән безнең командабыз яшь, бер-беребезгә ярдәм итәбез. Ильяс Камал бик яхшы музыкант. Аның гомумән оркестр белән эш итүе, оста эш итүе, гомумән безнең белән аралашуы, концертмейстерыбыз Айгөл Зайнуллина, ул да безгә барлык яктан ярдәм итә. Вакытын жәлләмичә безнең белән шөгыльләнә. Гомумән менә командага, администрацияга бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Безгә барлык яктан теләктәшлек күрсәтәләр. Рәхмәт аларга. Хәерле көннәр. Менә Фәнис әфәнде әйтте, баштан ук Болгарда куелырга тиеш иде дип, якын киләчәктә планда бармы ул сезнең все-таки планлаштырылган урында кую? Һәм опера бит инде ул безнең татар халкы өчен бераз авыр кабул ителә торган жанр, билет сату ничегрәк бара? Беренчедән Болгарда куелырга тиеш иде, аның декорациялары шуңа ясалган, ләкин безнең театрда куелырга дигән фикер туганнан соң, ул Болгарда куелу түгел, именно безнең театрда куелырга дип без тотынганда шулай тотындык инде аны. Сүзләр бар иде Болгарга бару буенча да, ләкин Болгарда анда площадка ясарга кирәк. Ул чыгымнар бик күп кирәк анда. Чөнки бу менә бу Кара Булатның декорациясын аны әйләнә торган площадкага урнаштырырга кирәк. Анда күп вакытлар, күп моментлар гел теге декорацияның шу Кара Булатның әйләнеп торуыннан бәйле. Русча әйтеп әйткәндә круг кирәк инде. Һәм Болгарга барып кую турында фикер, менә концертный вариант дигән фикер бар иде. Ансына аның чыгымнар кирәкми. Менә алга таба карарбыз. Әгәр дә инде шундый момент килеп туа икән инде, безнең артистларыбыз да, барысы да алар әзер. Шулай бит. Минемчә, Болгарда куелса, мин аны бик теләр идем әлбәттә, ләкин ул икенче спектакль кебек була, чөнки анда башка условиялар дип әйтим инде, чөнки ул барыбер хәзер сәхнәләштергән әйбер ул. Болгарда инде анда другие возможности дигәндә, анда ул үзгәрә, аны яңадан куярга кирәк, аны бу спектакльне алдың да Болгарга күчердең дигән сүз түгел. Монда аны яңадан куярга кирәк. Ул айрым бер эш, зур эш. Аннан соң бу проекторларга бик бәйлелек бар. Болгарда куйган вакытта, әгәр дә без анда айрым бер бина
құрылма ясамыйбыз екен, біздің қойған проекттер ішлерібіз бүтінісі юққа шығашақ, от қою ішлері юққа шығашақ. Мына ол проекттер дегеннен бүтін тылсымлы әйберлер, олар ішлене проекттер білен. Бұл бик шетіреклі іш. Һәм қарап тұрышқа, тамашашыға бик теге зрелищный деп айтайым енді. Нендейдер вот шундай тылсымлы әйберлер ясый тұрған. Мына килеп күрерсез, карагыз, игътибар итегез. Анда шулук декорация янган төскә дә әйләнә, ул анда балкып та тора, аның өстендә кешеләр дә йөри. Аннан соң теге кешеләрнең ниләре өшеп та чыгып китә. Нәрсә әле татарча әйтеп әйткәндә дух. Җаннары инде өшеп та чыгып китәләр, аларның ничек итеп очканнары күренә. Менә беләсезме, шушы 1 сәгатьтә 20 минут эчендә нәрсә генә булмый анда. Анда гел үзгәреш булып тора. Менә сезнең соравыгыз операга билет сату дигәннән. Мин тагы бер тапкыр әйтәсе килә. Бу опера гына түгел бу. Бу ниндидер беренче каналлардан да теге федерал каналларда ясый торган шоулардан да кайтышрак һәм зуррак әсәр булды бу. Безнең. Менә шуннан да килеп күрергә кирәк. Татар күрмичә ышанмый, тотып карамыйча ышанмый ди. Шуңа күрә килегез, карагыз. Аллага шөкер, билетларга заявкалар да бар. Алар бетәр дип уйлыйм. Чөнки аннан соң кунаклар да килә, һәм без ул вакытта килгән кунаклар белән дәшибез. Бу теге туристик компаниялар белән генә түгел, айрым килгән кунаклар бар. Монда инде кунакханәләр аша да эшлибез без. Шуңа күрә һәм төрле организациялар теләк белдерәләр. Сату буенча проблема булыр дип уйламыйм. 5 кенә көн була. Хәзерге май аенда инде. Киләсе сезонда кайчанрак күреп булачак? Менә ансы турында утырып тагы сөйләшербез. Монда бәйле барысы да менә шул чакырылган артистлар белән. Аларның вакытлары ничек туры килә. Менә беренчесеннән соң безнең солистлар таралып беттеләр. Шуңа күрә без аны куя алмадык. Бергәнегезчә безнең Рүзәл китте башта Мәскәү, аннан Италиягә. Хәзерге вакытта да шунда, аннан соң Гөлнур Гатин да безнең китте. Калганнары менә әле бу Артур Исламов, Денис Ханбабаның да аларның бит айрым эшләре бар. Менә иң беренчесендә әле дөресен әйткәндә Илюша Хуҗина ул каралган иде. Илмир, мин теге алда әйтүем түгел, беренчесендә ул каралган иде Илюша Хуҗина. Ләкин аның безнең илдә булмау сәбәпле анда Гөлнур Гатина булды инде безнең. Шуңа күрә бөтенесе бәйле артистлар белән дә, аннан соң шул проекторны бош булуы белән дә, аны куючы кешеләрнең бош булуы белән дә барысы да бәйле, но без карарбыз. Без аны үзебезнең репертуарга алып һәм күрсәтергә дип уйлап торабыз инде. Хәерле көн, Алсу Габдуллина, Сәхнә журналы. Фәнис Наилович, менә сезнең сүзегезне дәвам итеп сорау бирәсем килә чакырылган солистлар буенча. Белгәнебезчә инде һәрбер солистның үзенең төп эше бар, вакыты шикле дигәндәй, менә шушы спектакльне 2 составлы иттереп ясарга теләгегез булмадымы? Мәсәлән, шушы солистлар булдыра алмаган вакытта театрның үз артистларының мөмкинлекләре юкмы опера башкарырга? Безнең театрның артистлары кемнәр җырлый ала, кемнәр җырлый белә, алар катнашалар. Катнашалар монда. Безнең Зөфәр Харисов та, Илнур Байназаров та, Зөлфәт Закиров булганнары катнашалар. Ләкин бит әле беләсезме, аның качествы дигән әйберсе бар. Ул солист эше бит ул бик күп әйбергә бәйле. Аның әле тавышы да туры килергә тиеш. Менә Илмир да әйтеп булдылар. Аннан соң аны сайлаганда һәм кайбер менә без күп утырдык бит инде. Кайбер солистларга икенче состав түгел, беренчесенең яртысын куюдагын юк. Эзлибез, таба алмыйбыз. Менә шундый хәлләр дә бар икән безнең Татарстанда. Кайбер рольләргә
килә торган тавыш юк. Ул бер экземплярда. Менә мәсәлән, Туры батыр ариясында ул бик шундый югары тавыш өчен язылган, анда теге верхний до дигән әйбер бар инде опера җырчыларда. Менә мин бүгенге көндә ике кеше генә беләм, кем ул нотаны гомумән җырлый ала. Берсе аның Розель Гатин һәм икенчесе менә минем янымда утырып тора. Һәм ул аның белән бик бәйле. Ул бит опера эффекты. Без андый җырчыларны бармак санарлык кына алар. Әле аның ул әле тел белергә тиеш шул ук вакытта. Шул ук вакытта ниндидер артистизм булырга тиеш. Һәм безнең җырчылар алар санаулы. Без аларны менә шулай чебешләрне кебек менә карап торырга тиеш дип саныйм мин аларны. Шуңа күрә мин аларны бик яратам, хөрмәт итәм. Һәм без аларны барыбыз да әйдәгез саклыйк. Чөнки миңа менә шалтыраталар, еш кына менә бу җырыгызны шул җырчы җырлый, ә кем тагын җырлый ала? Әйтәм, беркем дә җырлый алмый. Бул ук анда Шәрипҗановны кем аны алыштыра ала? Белмим мин. Илүсә, Илгиз, алар барысы да бармак санаулы. Ләкин безнең татар халкында менә андый җырчыларны гел барлап тору өчен, аларны гел күтәрү өчен һәм аларны үстерү өчен безнең татар халкында нәрсә дип әйтим, самородиклар безнең татар халкында андый кешеләр күп. Аларны менә ничек тә булса бер җайга салып, кичкенәдән үстереп, менә шундый дәрәҗәгә җиткезергә кирәктер дип уйлыйм. Һәм аны җиткезү өчен менә шундый нинди дә булса опералар, мюзикллар, нәрсәләрдер чыгып торырга тиеш. Әле бу әйбер аның өчен генә түгел, менә Илмир шикелле композиторлар бит гел язалар язуын, ләкин әгәр дә аларның әйберләре куелмый икән, әгәр дә инде киштәдә ята торган әйберләр генә була икән, ул аларның язарга теләкләре дә бик шуңкатлык генә булыр. Менә ничек тә булса шушы якны күтәреп, гел зурайтып, киңәйтеп, артистларыбызны үстереп, алар бер-ике генә түгел, хотя бы бер 3-4 булсалар иде. Менә анда уже сөйләргә була икенче состав турында. Теге Артур Исламовны алмаштырырдай кеше без уйлап утырдык, аны таба да алмадык. Бәлки без белмибездер, бәлки сез беләсездер. Менә үстерергә һәм чыгарырга кирәк аларны. Алар бардыр инде алар. Алар җырлыйсы килә дип йөрүчеләр, ләкин ул юнәлештә китмиләр. Алар күрәләр бит. Мондый әйберләр куелмый, безгә кирәкме ул дип уйлыйлар. Һәм менә күңелләрендә яткан шушы биреләр шул вакытта ук сүнәләр дә калалар. Тагын бер соравымны гына бирим инде. Менә опера балет театрының сәхнәсе ул инде текст белән бирелеп бара, опералар. Сездә андый текст чыгарылу мөмкинлеге бармы? Юк, мин аны дөресен әйткәндә, менә ул алай итеп бирелеп баруы бик дөрес әйбер түгел. Кеше андагы текстны укып утырсынмы? Сәхнәдә барган артистларның уйнавын карасынмы? Ну, операның бит эчтәлеген, Эчтәлеген җыр эчтәлегеннән аннотация язабыз. 3 телдә аннотация булачак, рус телендә, инглиз телендә һәм татар телендә. Ул аннотацияны бер укып чыгалар, эшнең нәрсәдә икәнен беләләр. Опера шуның өчен инде ул музыка белән, җыр белән һәм сәхнәдә баручы уйнаучы артистларның ничек итеп биюләре белән, ничек итеп үзләрен тотулары белән, сюжетлары белән барачак инде. Монда менә бу белмим калган операларда ничектер, менә шушы безнең бу куелышта ул карап отыручы даже сүзен аңламаса да, белмим, ул гел урыныннан сикереп утырачак. Монда рекламадан да булайрак секунд сайын, 7 секунд сайын үзгәреп тора дияргә була. Күренешләр. Башта Алсу белән килешмәвемне әйтим әле. Опера театрында дикцияларында гомумән начар, анда сүз аңлашылмый, шуңа күрә аны аптыраганнан укып барабыз. Тинчурин театры безнең һәрвакыт яхшы дикция белән аерылып торды. Бу юлы да мин алар безне разочаровать итмәсләр дип уйлыйм. Һәрхәлдә Илгиз белән Илүсәгә бу әйтеп кую. Аннары массовкада кемнәр монда театр артистларымы, әллә сез консерваториядан китердегезме?
Тагын бер сорау Илүсә белән Илгизгә. Бу ариялар сезнең алдагы көннәрдә, менә мондагы ариялар сезнең үз репертуарыгызга керәчәкме? Кайсыр арияларга кызыктыгызмы? Аерымына да җырларга. Яннары Илмирга. Илмир, син кайчанда булса үзеңнең ул оркестр белән, үзеңнең әйбер куелганда оркестр белән дирижерлык итү соблазны юкмы? Ну, кем Фәнис абый? Кая, баштан башлыйк. Баштан башлыйк әйдәгез, массовка. Массовкалар һәм кайбер биюләр бар. Үзебезнең әйтеп уздым, безнең кайбер артистларыбыз катнаша һәм консерваториядан кызлар безнең килде. Кайберләре аннан соң театральный училищедан бар. Безнең театр училищесыннан. Шулай итеп җыелма команда булды инде. Нәрсә өчен дип әйткәндә тагы бер тапкыр безнең үзебезнең театрның артистлары да өлгереп дә бит алмый әле бу сезонда. Безнең берсе артыннан берсе спектакльләр чыгып тора. Аннан соң безнең куелыш та булырга тиеш. Чөнки безнең менә 9-ннан бирле 9-ннан 18-нә хәтле безнең сәхнәдә гел репетициялар бара. Үзебездә спектакль куя алмыйбыз. Безнең төрле районнарга һәм мондагы Казан буенча төрле училищеларга барып куеп йөрибез. Хәзерге вакытта һәм безнең артистларыбыз анда да катнашалар. Шуңа күрә килүчеләр бар безнең инде консерваториядан да, училищедан да һәм үзебезнең артистларыбыз да. Илүсәләрнекен алар үзләре дә әйтерләр инде. Алар белгәнегезчә, минем дә ишеткәнем бар, алар инде бу арияларны күптән җырлап йөриләр. Әйе, без яңа иң башында Кара Булат чыкканнан соң, без ул арияларны, дуэтларны төрле Татарстанда да җырлаган бар идек, төрле мәҗлесләрдә дә. Чөнки Туган ил дигән җырларны ул һаман да матур искиткеч сүзләрдә көйдә Илмир абый. Супер. Аерымча әйтеп китәсем килә, бу спектакльдә массовка юк. Һәрбер катнашкан кеше ул анда шәхес шикелле алына. Былай карасаң да, үземдәге кимсетеп әйтәм, хор составы сәгать буенча миннән күбрәк сәхнәдә. Әйе. Былай гомумән алсак та, алар бездән күбрәк бии. Эшли. Гомумән Илүсә белән бергәләшеп кызлар, шул 7 кыз сезме? Безнең бик күп биюләр, Бик күп биюләр. Алар гомумән менә Илүсә белән бергә чыгалар. Әйе. Аннары шул дуэтлар, ариетлар вакытында чыгып китәр һәм һәрберсенә аерым рәхмәт безне түзгән өчен, чөнки без кайсы вакытта төрле ниндидер менә сценаларны, актларны берничә тапкыр карыйбыз үзебез өчен, аңлар өчен. Алар сабыр гына көтеп тора. Сабыр гына, әлбәттә дип әйтәләр. Чөнки үзем дә алар тинкәсендә булган кеше, ул вакытта бик күңелле ул менә һәрбер процессның шундый вакыт туры килгәндә. Ариялар матур, әлбәттә җырлыйбыз. Мин Турбатыр ариясын мин консерваториядә укыган чакта да өйрәнә башлаган идем. Иннополиста да чыгыш ясаган идем, ләкин ул вакытта ул көчле түгел әле тавышта. Бүгенге көндә дә кая үсергә бар әле. Мин инде үземә килгәндә, бәлки, белмим, менә Илмир, мин аны иң беренче башкардым бугай Нәргизәнең ариясын. Ул иң беренче язылган әсәр иде бугай, шулаймы? Мин дөрес әйтмәсәм, ник мине Ну, спектакльдан тыш дип әйтә. Әйе, спектакльдән тыш. Һәм 15-нче елда мин Германиядә сольный чыгарылыш концертымда аны башкардым үземнең выпускной концертымда. Анда инде мин тәрҗемә ясап, тәрҗемә биреп, аны тыңладылар, бик яраттылар. Һәм мин инде ул әсәрне күптәннән башкарам, бик яратып башкарам. Илгиз белән дә дуэтларын башкарабыз. Аларны башкармаслык түгел. Гомумән, алар шундый формада язылган. Әйтәм бит, Илмир бик зирәк композитор, ул аның алдан артын уйлап, безгә уңайлы итеп эшләп бирә. Чөнки опера
варианты буенча ул бер әйберләр, анда өченче солист та килеп җырлый ала, хорда җырлый ала. Бар менә Илмир абый ул бик алга карый торган кеше, концерт вариантының партиялары да бар. Адаптировать Оркестр өчен дә, гомумән солистлар өчен дә. Соблазн дигәндәй, мин уйлыйм, һәр өлкәдә профессионал эшләргә тиеш. Дирижер эше ул җиңел түгел, аңа укырга кирәк, профессиональ укырга кирәк һәм бүгенге көндә мин шулкадәрле музыка язуга бирелгән. Минем бер нәрсәгә дә башкага да вакытым калмый. Мин киресенчә шундый бәхетле, менә мин нотларны бирдем. Аллага шөкер, эшләсеннәр үз эшләрен. Күз күрер, бәлки иртәгә, бәлки еллар үтер, миңа кызык булыр. Дирижер да булырга, чөнки тарихта андый хәлләр байтак, күп дирижерлар, күп композиторлар үзләре дирижер булганда. Ләкин мин һәр репетициядә дирижер белән янәшә булырга яратам шул вакытта. Теге миңа кызык, ничек ул менә музыка туа аның кулында. Күз күрер, күз күрер. Солистларны безгә башкарып күрсәтәсегез килмиме бер эзеген? Моны күрер өчен без сезне 18-ннән 22-сенә хәтле Тинчурин театр биналарында көтеп калабыз. Бармы сораулар? Минем белүемчә бит Карапулат ел вакыйгасы тантана премиясын алды. Монысына ниндидер теге өметләр баглыйсызмы? Бәлки алтын битлеккә тәкъдим итә. Шуннан да без аны яздырып, төрле конкурсларга һәм фестивальләргә җибәрәчәкбез. Шуңа күрә инде без аны ПТС белән яхшы иттереп яздырып калдырырга уйлыйбыз. Алтын битлеккә ул лонг листка кергән иде ул вакытта. Аның иң зур уңышы минемчә халык мәхәббәте, халык яратсын, күрсен, Казанда гына түгел, башка җирләрдә дә бу спектакль озак яшәсә, ул аның иң зур уңышы дип уйлыйм, булыр дип уйлыйм мин. Беренче куелыштан соң менә тәнкыйть булдымы сез? Ничек кабул иттегез? Нинди тәнкыйть? Нинди хуплау һәм тәнкыйть сүзләр ишеттегез? Тәнкыйть, беләсезме, нинди генә спектакль булмасын, әгәр дә инде беренче куелыштан соң бөтенесе дә теге башларын иеп, бер нәрсә дә әйтмиләр икән, менә шунда инде спектакльнең иң начар вакыты дип әйтик. Әгәр дә инде кемнәрдер аны уртага салып сөйләшә башлыйлар икән, кемгәдер бу җир ошаган, кемгәдер бу җир ошамаганмы икән, бу инде бик әйбәт әсәр туган дигән сүз. Чөнки ул битарафлыкны тудырмый берсенең дә күңелендә. Чыннан да бөтен кешегә дә бер үк төрле ошап бетергә мөмкин түгел. Чөнки һәрбер кешенең үз фикере бар, үзенчә күрә әсәрне. Менә мактаулар дигәнне, менә безнең YouTube'ка да кирип карый аласыз. Минтимер Шәрипович иң беренче көннән соңгы сәхнәгә менеп сөйләгән сүзе 1 сәгатьтән артык бара. Анда кем генә чыкмады сәхнәгә һәм нинди генә алкышлар булмады анда. Күзегез белән карый аласыз, YouTube'та бар. Речь Минтимер Шәрипович Шәймиева дигән по опере Карапулат дип язсагыз, килә дә чыга 1 сәгатьтән артык. Яңа постановканы карарга чакырдыгызмы, киләме? Чакырдык, кунакларын да чакырдык, килергә тиешләр. Менә ансын инде аның шул 18 көнне күребез, кемнәрнең вакыты була. Ләкин без анда бүлдек, чөнки бәйрәм вакытында уза торган төрле чаралар белән бәйле буларак, бөтенесе дә бер көнне килеп бетә алмаслар. Кемдер бер көнне килер, кемдер икенче көнне килер. 5 көн буена килеп бетәрләр дип уйлыйбыз. Илмир, сез ничек кабул итәсез тәнкыйтьне? Күңелне төшермиме, әгәр дә батрак тәнкыйть итеп ташласалар, шамый дип язсалар, иҗат итәргә күңелне төшермиме? Белмим инде. Алга барасың барыбер, үз эшеңне эшлисең, үзеңә ышанасың, һәрбер кешене тыңлап бит барыбер булмый. Әлбәттә, ниндидер профессиональ кеше әйтсә, анда ниндидер тәкъдимнәр, ниләр, мин колакны салам, миңа бик кызык. Һәр вакытта
алга барга кирәк, укырга кирәк, бөтен нәрсәне белеп бетереп булмый. Ләкин менә мин Фәнис абый белән килешәм, үтерә ул битарафлык беренчедән. Тәнкыйть түгел, битарафлык үтерә. Тәнкыйть ягыннан белмим, мин ул яктан бик каты мәхәббәт киресенчә сизәм. Менә бу 7 ел дәвамында мин бик күп тапкыр ишеттем, Кара Булатны кайчан күреп, кайчан ишетеп булыр икән, һәм мин күңелемдә шуны йөртте. Фәнис белән дә без элемтә дә идек, мәйтәм, әйдәгез эшлик, искә төшерик. Һәм мин бик менә рәхмәтлемен безнең президентыбызга әйтергә кирәк, чөнки аның ягыннан да ярдәм килде. Бу спектакльне менә тагын да сәхнәгә кайтарырга безнең министрдан да. Шуңа күрә мин киресенчә, мин күбесенчә мәхәббәт сизәм. Һәм менә җырчылардан да. Алар гел әйдә инде Илмир Кара Булатны куйык дип шундый фикерләр мин барсыннан да гел ишетә идем. Һәм ул менә көч дәрт бирә алга барырга. Әтнәкәнчеләр килсеннәр спектакльгә, карасыннар тагын бер кабат. Ул бит теге аягыңны кулыңа терәп тору түгел. Әйтсәләр, әгәр дә инде бик белгечләр әйтсә, менә бу җирен булайрак, бу җирен булайрак итеп, аны колакларына салып, Илмир да, Ринат абый да, әгәр дә инде сүзләр буенча бар икән индидер тәнкыйть. Әйтсеннәр, әгәр дә инде килешәләр икән, анда төзәтергә була. Алар бит тере, исән саулар. Но миңа бер кеше әйткән иде, кстати, менә бу верхняя дуга тагын мин кайтам. Миңа кемдер әйтте 15 елда татар батырлары бу хәтле югары ноталар җырламыйлар дип миңа кемдер әйтте. Калынрак тавык дип сораган. Әйем, мәйтәм, чөнки мәйтәм, андый җырчылар юк бездә. Шуңа хәзер бик ичеп менә искә төшә минем. Калганнарын мин белмим дә, шуңа күрә кемнең нинди батырлары инде? Безнең батырлар бөтен нәрсәне булдыра. Досын да, пресын да һәм биеп тә, сугышып та, көлеп тә, елап та бөтен нәрсәне эшли ала безнең батырлар. Вакытында ягымлы итеп тә әйтәләр, вакытында югары ноты белән дә, вакытында түбән ноты белән дә. Шуңа күрә теге бөтен яктан да килгән татар батырлары. Килегез спектакльгә. Илгиз, син бурын күтәреп куймадыңмы? Верхний долга җитә торган мин генә икән дип. Чынлап та андыйлар юкмы? Әллә Илмир гына белеп бетермиме? Син бердән бер безнең, Имал. Юк, бердән-бер дип әйтеп булмый, чөнки Рузил бар беренчедән. Икенчедән, яшь җырчылар консерваториядә бар, үсәләр. Ләкин ул верхний доны алыр өчен шу хәтле эшләргә кирәк. Шу хәтле әйтәмеш, бүгенге көндә дә теге һаман үзем өстендә эшлим. Укытучылар белән күрешеп, җырлыйбыз тагын итәбез ниндидер менә шундай. Ләкин дөресен әйткәндә, Илмир абый дөрес әйтә. Ул бит Җырчылар әле әзалар. ул бит әле мин теге образны әйтәм ул нота турында. Ул бит ул нота гына эш түгел. Ул бит аның аны образы бар, тембры бар. Ничек кеше шул кейне җиткерә, ничек аны эченнән чыгарып, нитеп, менә шул иң мөһим әйбер. Да, квинтэссенция всего получается. Образга кирип уйнарга кирәк бит, артистизм дигән әйбер бар. Ул бардыр ул, может быть, чыгып басып, тик кенә ул нотаны алды да, анда җырлады да кирип китте. Андый кешене бит монда спектакльгә чыгарып булмый. Үзебездә яшь кына опера студиясында менә яшьләр белән эшлибез. Бөтен яшьләр хәзер бик алай урысча әйтмешне напрягаться итәсе килми. Чөнки бүгенге көндә менә мондый проектлар, менә мин җырчы буларак әйтәм сезгә, ул күп түгел. Аңлыйсызмы? Җиңелрәк хәзер менә карарган әйберләргә. Чөнки опера театрының составы тулырак, безнең яшьләр белән Аллаһка шөкер, һәм киләчәктә востребованности нет этого всего. Безнең берсе дә юк. Аннан соң финанс яктан да ул теге Әйе. прибыльный эш түгел, түгел. дөресен генә әйткәндә. Чөнки җырчыларның да ашысы килә дөресен әйткәндә.
алар күбрәк ашыйды әле бердән кешегә Ашыйсалар караганда. килә, иҗат итәселәр. Иҗат итер өчен ашырга кирәк, тере булырга калырга кирәк. Шуның өчен яшьләр әз генә хәзер теге җиңелрәк карый анда бергә. Чыгып җырлау өчен генә бит теге күп вакыт кирәкми? Анда бер-ике тапкыр җырлап карадың да, чыгып концертка чыгып җырлап кирдең. Ә монда бит көне-төне репетиция кирәк. Монда күп вакытлар уза репетициядә, менә күп вакытлары. Әр ул һаман биюләрен, анда үз-үзләрен тотышларын, анда сугыш кораллары белән эшләтүләр барысы да керә монда. Ул сәхнәгә чыгып җырлап керү генә түгел. Бу физик яктан да төрле әйберләр, чөнки менә операда күрсез, анда басып кына җырлап түгел. Каядыр аягыңа бастыралар теген итеп, менә бу вакытларны карасаң да, аның бер кылыч белән уйнаулары икенче бер иң беренче көннәрдән алып без аларны бер көн бетердек менә шул кылычларны бары тик менә безопасность ягыннан карап. Бик шитрәкле юрлар анда күп. Аннан соң выносливость артистов бик зур роль уйный. Без инде мин кызлар ягыннан әйтәм, без бии җырлыйбыз. Дыханиемә, фразама, ансын син барбер эшләргә тиеш. Биегәнеңә карап тормыйлар, җырлавыңны шулай ук тыңлыйлар, шулай бит. Аннан соң егетләр инде менә сугышалардан да чыгып җырлыйлар. Анда теге ял итәргә вакыт юк. Менә бу выносливость актера, артиста бик зур әйбер. Һәм менә безнең яшьләр, Аллага шөкер, тоталар, бик ныклар. Ул репетициялар вакытында 80% көннең 80% шунда үтә. Чөнки синең өстендә менә шундый эшең бар. Син аңа бик менә югары карарга тиеш аңа. Менә булай гына түгел. 5 көн генә бит инде алай түгел. Чөнки нинди кешеләр синең алдында басып тора, сиңа менә мөмкинлекләр биргәннәр һәм син аны акларга тиеш, әлбәттә. Менә ул үзләрен шушы тонуста тотсыннар өчен, шушындай спектакльләр, шундай проектлар ул гел булып торырга тиеш алар, үзелмичә. Бер генә чыкты да бетте түгел, менә быел берсе, икенче елга икенчесе, бер елга икәү монда. Һәм шуннан соң тартылачаклар. Бүтән безнең артистларыбыз да шул тонуска керәчәкләр, ничек итеп бии җырларга булганын, төрле уен коралларында монда, төрле теге сугыш коралларында уйнап ничек җырларга булган, ничек итеп үзләренең дыханияларын тотуларын, сулыш алуларын тотарга кирәк икәнен. Ул ничектер яшәү рәвешенә әйләнергә тиеш. Теге 10 елга, 5 елга бер тапкыр чыгып җырлап алай дип булмый. Менә Ванис Наилович дөрес әйтә. Чөнки без Рузил белән Артурга карап менә шундый ниндидер мөмкинлекләргә килдек. Без дә тырыштык. Алар шикелле булдырырбыз өчен дип. Без әле училище вакытында. Илһамландык алардан, чөнки менә алар булдыралар шу хәтле матур итеп күренгән. Хак сүзләр. Рәхмәт. Сораулар юкмы? Сораулар булмаса сезнең теләкләрегез? Безнең теләкләр һәрбер татар халкы, һәрбер Татарстанда яшәгән халык һәм килгән кунаклар барысы да күрергә тиеш бу әсәр. Күрергә тиеш, үзләренең тарихларын белергә тиеш һәм безнең артистларыбыз ничек иттереп уйный беләләр, җырлый беләләр һәм композиторларыбыз ничек итеп яза беләләр, либретистларыбыз ничек итеп безнең яза беләләр һәм татар халкында менә нинди әсәрләр дә куярлык көч-куәт бар һәм илһам бар икәнен күрсеннәр иде килеп һәрберсе. Менә шунда инде ул бит инде 7 ел элек булган әйбер, ул вакытта 1нче класста укыган булсалар, 7нче класста укыйлар. Алар күрмәгән әле. Анда ул вакытта бабалары, анда әти-әниләре килеп карап, менә шундый әйбер булды дип сөйләп торган вакытта, әле аңлап бетермәсәләр, менә хәзер килеп карап аңлаячаклар. Шуңа күрә минем теләгем килсеннәр, күрсеннәр һәм алар күңелләре ягыннан байыячаклар. Алар тарихи яктан байлык алачаклар үзләренә, белем алачаклар. Һәм бик яхшы иҗади көч тыгылган бу спектакльгә куелган.
аны тоячаклар алар килеп карасалар. Мин Фәнис абый сүзләренә кушылам. Минемчә, һәр милләтнең иң зур байлыгы беренчедән ул аның халкы, ул аның шәхесләре, ул аның тарихы һәм ул аның сәнгате. Һәм менә бу барысы да шул спектакльдә бар. Беренчедән зур рәхмәт әйтәсем килә сезгә. Эльмира абый, Фәнис абый чакырган өчен, өметләнгән өчен без сезнең барлык өметегезне акларга тырышырбыз. Һәм инде сезне барыгызны да көтеп калабыз. Безнең спектакльгә ышанабыз, килегез, без сезнең белән бергәләшеп утырыйк. Спектакль карап. Кара Булат татар сәнгатенең зәвыклы әсәрләренең берсе һәм бу әсәр сәхнәдә булырга тиеш. Бу әсәр репертуарда булырга тиеш. Һәрбер килгән Казанга кунак, гомумән балаларыбыз менә шушы зәвыклы репертуарда тәрбияләнергә тиеш. Бу әсәр сәхнәдә булыр дип өметләнәбез, көтәбез. Шулай ук менә Эльмирга бик зур рәхмәт, Ринат абыйга, Фәнис Наилевичка бу ышанычлары өчен, безгә шушы рольләрне тапшырганнары өчен. Әлбәттә, без кулдан килгәнчә барлык көчләребезне жәлләмичә сәхнәгә алып чыгып башкарырбыз. Һәм әлбәттә, хөрмәтле тамашачыларыбызны, сезне, хөрмәтле журналистлар, көтеп калабыз 5 көн дәврендә. Рәхмәт. Рәхмәт. Тәгәллибез.